Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, буларның барысы да безнең тапшыруда. Бүген безнең программада Магнитогорск шәһәренең халыклар дуслыгы йортына 25 ел. Безнең шәһәрдә менә нинди дигән каршылыклар юк халыклар арасында. Халыклар дуслыгы йортының роле монда мин аеруча зур дип уйлыйм. Чакмагыш авылыннан гармон устасы Феликс Якупов белән таныштырырбыз. Табигать бары сул кул белән тудырган, шушы сул кулга алып уйнарга өйрәнә башладым. Буыннар чылбыры өзелмәсен. Пермь краеннан репортаж. Татарлар үз тарихларын белеп яшәсәләр, киләчәкләрен күз аллый алсалар, татар халкының киләчәге булачак. Җиде Пулатта милләттәшебез Рамил Рахимбаев эшчәнлеге. Күбесе бит хәзер үзенең милләттән алмыйча башка милләттән алалар. Ул да бит зур фаҗига дип әйтер идем катнашлык. Ширек гасыр элек Магнитогорскида милли мәдәниятләр үзәге барлыкка килде. Ул төрле милләтләрнең интеллигенциясе вәкилләре идеясе һәм инициативасы буенча оештырылган. Һәм Чиләбе өлкәсендә генә түгел, бөтен Урал федераль округында беренче милләтара оешма була. 2007 елдан бирле ул халыклар дуслыгы йорты дип атала. Дистәгә якын милли мәдәниятне берләштергән әлеге оешма үзенең 25 еллыгын билгеләп үтте. Тантанада безнең җирле хезмәттәшләребез дә катнашты. Магнитогорск халыклар дуслыгы йортының ниндидер бинада түгел, нәкъ менә элеккеге төзүчеләр мәдәният сараенда урнашуы тарихи гаделлек тә булгандыр. Узган гасырның 30-нчы елларында илнең төрле почмакларыннан төрле милләт вәкилләре, төрле язмышлар белән бирегә шәһәр һәм металлургия гиганты төзергә килгән. Бу бина быел 2-ләтә юбилейны билгели. 70 ел элек мәдәният сарае төзелеше башланган. Һәм хәзер инде анда эшләгән халыклар дуслыгы йортының барлыкка килүенә 25 ел. 25 – это молодость самая, это то время, когда мы дышим, любим жизнь и стараемся жить еще активнее и получать от этого результат прекрасный. 25 еллык эшчәнлек нәтиҗәләре турында бераз соңрак. Башта бу учреждениянең барлыкка килү тарихы. Узган гасырның 80-нчы еллары ахырында һәр халыкның мәдәниятен саклау зарурлыгы туа. Шәһәрдә милли иҗтимагый берләшмәләр оештырыла башлый. Все общества были сами по себе. Немецкое общество было где-то с 90-го года. Мы собирались в училище, в 66-м училище. Татарский отдел, башкирский. Вот это общество, они существовали задолго до этого. Вот. А тут уже собрались вместе и решили сделать центр национальных культур. Мондый үзәкне оештыру инициаторлары төрле милләт зыялылары булды. Архитектор, журналист, тарихчы. Берләшкән милли үзәк булдыру идеясе белән алар шәһәр җитәкчелегенә мөрәҗәгать итәләр. Шулай итеп шәһәрдә төрле халыкларны берләштерүче, бер-берсенә ярдәм итүче, милләтара дуслыкны ныгытучы мәдәни учреждение барлыкка килә. Башта ул Магнитогорск милли мәдәниятләр үзәге дип атала. 2006 елда шушы төзүчеләр мәдәният сарае аның карамагына тапшырылганнан соң ул халыклар дуслыгы йорты дип үзгәртелә. Беренче көннән диярлек үзәктә татар, башкорт, славян мәдәниятләренең бүлекләре эшли башладылар. Моннан тыш биредә яһүд, немец, әрмән һәм Азербайҗан халык биюе һәм вокаль коллективлары эшли. Әлеге мәлдә без халыклар дуслыгы йортының этно күргәзмәсендә 70 квадрат метрдан артык мәйданны биләгән күргәзмә залында төрле халыкларның мәдәнияте, гореф-гадәтләре, борынгы көн күреш әйберләре урын алган. Бу сөлгегә инде 100 елдан артык. Әлеге учреждениедә мондай зал булдыруга халыклар дуслыгы йортының 20 еллыгына багышланган шәһәр картиналар галереясендәге күргәзмә этәрде. Более 1000 человек посетили нашу выставку, и мы решили, раз у нас много, столько экспонатов, то есть месяц мы там показали, да, кто-то посмотрел, кто-то не посмотрел, просили еще, и мы решили, что мы готовы здесь выделить помещение, готовы здесь сделать в здании дворца эту выставку. Шулай итеп, биредә эшләүчеләрнең һәр кайсы үзенчәлекле иҗади өлеш өсти. Милләтләрнең кабатланмас мәдәнияте белән танышу мөмкинлеген биргән халыклар дуслыгы йортының беренче бурычы милли мәдәниятләрне саклау һәм үстерү. Бу эш белән биредә дистәгә якын милли бүлекчә, 40-тан артык иҗади коллектив, 500-гә якын кеше шөгыльләнә. 96 төрле милләт халкы яши безнең шәһәребездә. Безнең шәһәрдә менә нинди дигән каршылыклар юк халыклар арасында. Аның халыклар дуслыгы йортының роле монда мин
аеруча зур дип уйлыйм. Кадрия Исхакова 23 ел татар мәдәнияте бүлеген җитәкли. Аның белән эшләгән 8 хезмәткәрнең 4-се Татарстанның ат казанган мәдәният эшлеклесе исеменә лаек. Олысы да, кечесе дә бирегә туган телне, гарәп графикасын өйрәнергә йөри. Гореф-гадәтләр белән танышалар, җырлыйлар, бийләр. Халыклар дуслыгы йорты ул зур гаилә. Анда барсы да дус, барсы да бердәм. Йөрәгең җырлый икән, монда кил. Без сезгә һәр вакыт шат кына. Дуслык йорты гимнында шундый сүзләр яңгырады. Бу чыннан да шулай. Четверть века юбилей – это большое дело. Такого дворца дружбы, дома дружбы в Челябинске нет. Поэтому мы большой завистью от Ассамблеи народов Челябинской области, от Общественной палаты поздравляем и завидуем, что у них есть такой дом дружбы. И мы тоже будем добиваться такой дом дружбы. Магнитогорскида халыклар дуслыгы йорты төрле милләтнең мәдәниятләрен берләштерүче уникаль сәнгать гыйбадәтханәсе. Шундый фикердә калды бәйрәмгә чакырылган кунаклар. Гөлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Мин әйтәсем килә, менә мин нәрсәгә бүгенге көндә канәгать. Мин бүген канәгать үзебезнең республикабызда, Татарстан Республикасында тынычлык булуга. Бу иң мөһим әйбернең берсе. Без менә шушы тынычлыкка таянып, чит милләтләр белән бернинди ыгызыга кирмичә, үзебезнең республикадагы яшәгән барлык милләтләр белән толерантны булып, biz үзебезнең яшәү рәвешебезне алга таба сөрергә тиешбез. Моның өчен без нәрсәләргә таянырга тиеш? Беренчедән без таянырга тиеш безнең мәдәниятебезгә. Бу бигрәк тә мөһим әйбер бүгенге көндә тел мәсьәләсе килеп басты. Тел мәсьәләсенең мин иң төп нигезен күрәм гаиләдә. Кичкенәдән балаңа син шушы үзеңнең ана телеңә мәхәббәт уятырга тиешсең. Менә мин дә бу сезнең каршыгызда бүген 5-нче класстан урыс мәктәбендә укыган кеше утыра. Әмма дә ләкин минем гаиләмдә безнең әтиебездән, әниебездән татар халкына, татар телебезгә шушы мәхәббәт салынган. Менә бу иң мөһим нәрсәләрнең берсе. Гаилә. Гаиләдән соң әлбәттә тора мәктәп. Мәктәптә без камил рәвештә балаларга шул кыска гына кыса арасында да без аларга мәхәббәт уятырайсы ана теле. Моның өчен безнең остазларыбыз бик камил рәвештә булырга тиеш. Камил булмаган остаз ул камил рәвештә үзенең фәненә, үзенең теленә мәхәббәт уята алмый балаларга. Менә мин соңгы елларны музыка дәресләре бирәм. Фольклор ансамбле белән. Балалар 1 сәгать вакыт эчендә кымшанмыйлар да. Аларга кызык. Синең татар телең дәресең бар икән, ул татар теле дәресе бик кызык булырга тиеш. Син моны заманча бергә тиеш бу мөмкин. Гармуныңның төймәләрен ничек белеп басасың? Әлеге җыр юллары Башкортстанның Чакмагыш районы Чакмагыш авылында яшәүче Феликс Якуповка да бик туры килә. Күп кырлы талант иясе милләттәшебез Сулагай. Шуңа күрә гармунда да үзенчә уйнарга өйрәнгән. Феликс Якупов гармун остасы буларак та билгеле. Аңа мөрәҗәгать итүчеләр арасында танылган шәхесләр дә байтак. Сулагай гармунчы белән хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова танышып кайткан. Чакмагыш төбәгенең гармунчылар белән дан тотуы күптән мәгълүм. Биредә моңлы осталар да күп. 70 төрле һөнәрне үзләштерә алучы Феликс Якупов шулар рәтеннән. Тормыш юлын биюче булып башлаган милләттәшебез мәдәният өлкәсеннән хуҗалык идарәсенә күчә. Берникадәр вакыттан соң тракторист ролен калдырып, балтачы һөнәре белән таныша. Дөнья көтә башлагач бит семья булгач акчасы да кирәк. Йортта саласы килә дигәндәй шушыннан инде тукталмайтан бу хөкүмәтнең акчасы гына җитәлмәс бу нигә дип шуннан соң осташын өйрәндем. Хәтсез генә еллар йортлар салып шушы агач ише белән күп еллар шөгыльләнергә туры килде. Феликс Якупов тумыштан Сулагай. Советлар Союзы чорында көчләп уңагайга әйләндерү нәтиҗәсендә бүген ул күпчелек эшне уң кулы белән башкара.
ләкин гармун телләренә барыбер үзенчә баса. Bir atadan bir ineden iş sulakay biz. Buna urtançı abi benim sulakay nuk bile oynay. Buna min sulakay bilip tuğanmın sul bile oynay. İranganda bile de oynap karadım. Bilen tuşu İran'ı bittim degendey. Onlar indi hemen da tege nişektir tabiat barı sul kul bilen tudurgan, şu sul kulga alıp oynarga İran'a başladım. Şundan suldan nişektir indi motorrak şağa başladı degende iş sul bilen İran'ıp gittim. Милләттәшебезнең моңланып утырырга вакыты юк диярлек. 13 елга якын гармуннарга җан өрүче Феликс Якуповка төрле төбәкләрдән мөрәҗәгать итәләр. Яңа тормыш белән яши башлаган күрекле кораллар арасында хромка, тальян, Саратов гармуннары, баян һәм аккордеоннар да бар. Моң бетмәгән килүчеләр күп, ремонтлау эшендә килүчеләр бик күп дигәндә, кайсына инде яңадан да эшләргә туры килә. Шуңа күрә инде теге эшне инде ничек дип әйтәм инде, теге яратып эшләсәң, моңга гашыйк булсаң, ул бер качанда бу эш ялгыта торган әйбер түгел. Һөнәрләргә кызыксыну нәселдән килә дип саный гармун остасы. Чыгышы белән Чакмагыш районы Тукай авылыннан булган милләттәшебезнең әтисе Шәйх Якупов шулай ук киезитек һәм чәч алучы булып та эшләгән. Уң кул белән язучылар һәм эшләүчеләр дөньясында сулагайларга шактый кыенга туры килә, әмма ләкин табигатьтән бирелгән сәләт бар киртәләрне дә җиңә. Сәләтле милләттәшебез гармунчылар бәйгеләрендә катнашып лауреат исемен ала. Буш вакытта исә тормыш иптәше белән уртак репертуарын барлый. Җырмонга бирелгән Якуповлар гаиләсе авыл җирендә иң кадерле кунакларның берсе. Безне табыннардан калдырмайлар, һәр вакыт без табынның турында, Аллага шөкер, туганнар, безсез табын үтмәй. Феликс җыр уйнап җибәрә, мин шунда такмаклар җырлап җибәрәм. Такмакчы диләр инде мине. Шулай күңел итеп яшәйбез, Аллага шөкер. Тавыштынсыз дигән күк, 2 бала үстердек, 41 ел яшәйбез, менә бу ел 42 ел була. Уңагайлар дөньясында сулагайларга еш кына көн күрешкә бәйле киртәләр белән очрашырга туры килә. Ләкин сулагайларның иҗатка булган мәхәббәте көч-куәт истәп алга атларга ярдәм итә дип саный Феликс Якупов. Чакмагыш районыннан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Буыннар чылбыры өзелмәсен. Пермь краеннан репортаж. Татарлар үз тарихларын белеп яшәсәләр, киләчәкләрен күз аллый алсалар, татар халкының киләчәге булачак. Җиде Пулатта милләттәшебез Рамил Рахимбаев эшчәнлеге. Күбесе бит хәзер үзенең милләттән алмыйча башка милләттән алалар. Ул да бит зур фаҗига дип әйтер идем катнашчылар. Шушы көннәрдә Пермь крае Көнгер районы Тыртүз авылында буыннар чылбыры өзелмәсен дип исемләнгән шәҗәрә бәйрәме үткәрелде. Бәйрәм мизгелләрен Барданың җирле телерадио тапшырулары хезмәткәрләре дә күзәтте. Алдагы сюжетны карыйк. Һәр кеше үз гаиләсенең тарихын, ата-бабаларының кемнәр булуын белергә тиеш. Әле бик борынгы заманнарда ук улылар балаларына нәсел тарихын сөйләп, аңлатып, аны шәҗәрә рәвешендә язып калдырырга тырышканнар. 7 буынын белмәгән кешенең киләчәге юк дип санаганнар алар. Шушы максаттан чыгып, Көнгер районының Тортүз авылында буыннар чылбыры өзелмәсен дип исемләнгән зур бәйрәм үтте. Үткәнгә күз салырга, тарихны аңларга, белергә ярдәм иткән авыл бәйрәме шәҗәрәләр, музей экспонатлары күргәзмәләре белән танышудан башланып китте. Чара Сыл ва Ирен татарларының тарихын төптән өйрәнүче күп кенә китаплар авторы Назим Шагайповның инициативасы белән үткәрелә. Иң беренче башладым эшне үзебезнең авылдан.
Пермь край архивынан ревизия материалларын алып кайттым. Чөнки бу авыл безнең авыл белән Карьяу авылы инде икесе бер төбәктә урнашканнар. Хәзерге көндә алар ике төбәк районга карыйлар. Берсе Күңгер районына, берсе Арды районына. Ләкин шуңа карамастан без бер нәселдән чыкканбыз. Безнең татар халкы элек-электән 7 буын туган тумачасын яхшы белгән. Бу беренчедән үзеңнең нинди ыру кешесе булуыңны, ата-бабаларыңны һәм якыннарыңны истә тотуга булышлык итсә, икенчедән якын туганнарның үзара өйләнешеп, кан катышуына китермәү өчен кирәк булган. Бүген хәтта бер-ике туганнарның да бер-берсен танымаган, аралашмаган очраклар юк түгел. Мондый шартларда шәҗәрә бәйрәмнәренең тәрбияви роле аеруча мөһим. Безнең авылның шушы сәҗәрәсе бүгенгә чаклы булмады, тарихы тоже булмады дигәндәй, менә шул эзләрне эзләп, Хәсән Хаҗи дигән безнең мулла семьясында туган, укымышлы, балта остасы, безнеңчә хәзергечә әйткән вакытта инде ул меценатта, шул ук вакытта иганәчедә, шул вакытта укыту эшләрендә алып барган, мәдрәсәсен салдырган 1906 елны. Менә шул мәдрәсәдә безнең 1916 елга дөньяви мәктәп булган шигә хәтле Хәсән Хаҗи уку эшләрен, мәдрәсә эшләрен үз семьясы белән бушлай Нурия абыстай белән, семьясы белән, кызлары белән алып барган. Нәсел агачына иң олы ата-бабаларның, алардан соң килгән буын кешеләренең исемнәре языла. Назиннар безнең шушы бәрбер шул репрессия чорыннан калган фамилия үзебезгә әти, уланнар безнең калган екне истеремәсеннәр өчен үзенә Нәҗип исеменнән Назин дип безгә фамилия алып куйган. Менә шуның белән килеп чыккан нәрсә инде ул Назин. Булай Маннаповлар, Галишановлар, Ахматовлар, Шакировлар, Аспаповлар, допустим, Атнагузиннар. Әйтеп китсәң, хәзер ярты авылны әйтеп чыгарга була, ул безнең авылның инде шушы нигезе. Бу безнең татар халкының татарлар гамәл стратегиясын тормышка ашыруның бер чарасы дип санарга кирәк. Шәҗәрә бәйрәме ул гаилә кыйммәтләрен саклау өчен оештырылган чара. Татар гаиләсе яшәсә, татарлар үз тарихларын белеп яшәсәләр, киләчәкләрен күз аллый алсалар, татар халкының киләчәге булачак. Соңгы елларда шәҗәрәне өйрәнүгә, шәҗәрә бәйрәмнәре оештыруга игътибар артуы куанычлы хәл. Безнең татар халкы бу мәсьәләне күтәргән икән, димәк, барыбызга да бердәм кузгалып, тамырларыбызны өйрәнү эшен тагын да җанландырырга гына кала. Дәвам итәбез. Казакстан Республикасының Жидепулат шәһәрендә гомер итүче милләттәшебез Рамил Рахимбаев бала чактан дин тәрбиясен ала. Калада мәктәпне тәмамлагач, ул мәдрәсәдә укый. Шуннан соң Жидепулаттан ерак түгел урнашкан Жискен бистәсендә имам хатип була. Шунда 18 ел эшли. Бүген исә татар мулласы кабат туып үскән Жидепулатта гомер итә һәм барлык татар мәҗлесләрен үткәрә. Тулырак хәбәрчебез Таңсылу Насыйрова дәвам итәр. Мин хәтерлим, менә татар бистәсе бала вакыттан. Менә зур йортлар юк иде. Менә шундый тәпә безнең әби бабайлары безне төп йорты менә шушы. Шул йортлар кебек һәм ике этажлы йортлар инде байлар йортлар дип сөйлиләр иде. Татарның менә биредә инде бәләкәй Казан шикелле була торган иде. Гөрләп торган ниләр гармон белән бабайлар утыра торган иде. Минем хәтеремдә бар, менә шул йорттан без әбиләр белән восточный якта инде бер апалар торган иде, Кәүсәр апай. Шул жаяу барып, җырлашып, татарча җырлашып, матур итеп, урамда аларга кушылып, җиргән кешеләр татарча әйтеп, матур шундый вакытлар бар иде. Чыннан да Рамил Рахимбаев яшәгән татар мәхәлләсе гаҗәеп зур һәм бай. Шулай ук татар бистәсе үзенең мәчетләре белән дә дан тота. Совет чорына кадәр биредә 12 мәчет булган. Бүген 3 гыйбадәтханә эшли һәм һәрберсенең тирән тарихы бар. Менә мәсәлән, әлеге Аллаһ йортын зур сәүдәгәрләр, меценатлар, мусиннар салганнар. Һәм аның ишекләре һәр вакыт һәм һәркемгә ачык. Күп Аллаһ юлына алар садаха иткәннәр иде. Менә кайберәүләр сөйлиләр, балаларны чит илгә укытырга үз акчалары белән җибәрә торган инде. Һәм бик кызыклай бер инде. Кышлы көн алар кайнар сулар менә бушлый бирә торганнар иде халыкка.
Рамил әфәнденең үзенә килгәндә, ул туып үскән каласына татар руханилары җитмәгәч кайта. Татар телен камил белгән мулла халыкта икеләтә кыйммәтле. Рамил мулла бик укымышлы кеше дә. Татар телендә фикер йөрткән кеше милләт яшәешендә яхшы тоемлый. Күбесе бит хәзер үзенең милләттән алмыйча башка милләттән алалар. Ул да бит зур фаҗига дип әйтер идем мин катнашниках. Әлеге бер чыган хәл Рамил Сагынай улы сүзләренчә милләт бердәмлеге җитмәгәннән килеп чыга. Менә киләчәк нәрсә булачак? Балалар кем булачак? Балалар кем булып туачак? Балалар нинди тәрбия алачак? Татар җанлы Рамил Рәхимбаев балаларын да татар мөхитендә үстерә. Алар белән татарча сөйләшә, туган телдә тәрбияли. Һәм шул рәвешле Җидепулатта бер татар гаиләсен саклап бара ул. Шуңа калса, димәк милләтнең дә киләчәккә өмете бар. Таңсылу Насырова, Татарлар, Җидепулат шәһәре, Казакъстан. Тапшыруыбызны Саимә Гыйлметдинова шигырь юллары белән төгәллибез. И милләтем, синең газиз улың Бөек Тукай сине сөйгән бит. Милләтемнән, динем, телемнән дә кадерлерәк ни бар дигән бит. Бүгенгә менә шулар, ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.